Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән ТМТВ каналында татар телендә җырлаучы яшь башкаручылар проекты башланып киткән иде. Оештыручылар яңа йолдызларны быел да кабызырга уйлаган. Шушы көннәрдә икенче сезонның финал концерты узды. Кемнәр алар йолдыз булырга теләүчеләр? Аларга кем бәя бирде? Әлеге сорауларга җавапларны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белән бергәләп эзлибез. Йылдызларга элек тиңләп кенә була иде, ә хәзер җырлаучылар барысы да диярлек сәхнә йылдызы. Һәр хәлдә үзләрен шулай танытучылар шактый. Беренче телевизион проект дип тәкъдим ителгән татар телендә җырлаучы яшь башкаручылар телевизион вокал конкурсы да йылдызлар әзерләргә алынган. Минхан Христиан Галевич татар радиосына килгән иде. Ул татар радиосында киселәрдә булды. Анда безнең җыелып үзебезнең яшьләр компаниясе һәм дәүләт арасында сөйләшү булды. Бу өлкәдә ничек эшләрдә. Ул шул сөйләшүдән калган эшләрдә килеп чыккан бу яңа конкурс. Менә хәзер инде бу конкурс икенче ел була. Мәскәүдән чакырылган продюсер Лина Арифуллина сәхнәдә җанлы музыка, күмәк чыгышлар, музыкаль инструментлар җитмәде дип белдергән иде беренче проекттан соң. Быел төркемнәрдә, инструментларда уйнаучыларда булды. Телетамашада катнашырга теләк белдереп җибәрелгән 500 видео гаризаның 50се сайлап алынган. Яңа йолдыз менә шул 5 дистә арасыннан ачыкланды. Күкләрдә болытлар агыла, син юкатынга юк җаныма. Сайлап алу турында музыкаль белемсез бер белмәгән яшьләр дә Татарстан Республикасы дәүләт камера хора артисты Илнур Еникеев кебек әзме күпме танылган яшьләр дә катнашты. Назлы җаныма сөйләгән сүзләре. Катнашучыларга татар телен белү җитенкерәми, репертуарда күп очракта дөрес сайланмаган. Бу хаталар күбесенә хас, әмма араларында бер сүзсез 4-5 тавыш җыеп финалга узучылар бар. Илшат Мөхәммәтҗанов җырлагач, Зөлфәт Хәким үзебезчә татарча булды дип иң югары бәя бирде. Әле мин курыккан идем, әйтәм, бик сыйык булмас микән дип. Әмма йөзгә кызыллык килешә булмаса, үзләренә дә, безгә дә жюри әгъзаларына. Илмира Калимуллинага быел күбесенең сәхнәгә чыккач мәмиләнеп торуы ошамаган. Очкын юк ди. Шул ук сүзләрне проектның режиссеры Лина Арифуллина да кабатлады. Гомумән, таләпчән жюри әгъзасы бары тик Самат Нургалиевка проектка килгәне өчен рәхмәт әйтте. Финалга узучылар исемлегендә Илнар Шәрәфетдинов та бар. Югыйсә 5 жюриның икесе әйе, икесе юк дигәндә, Айдар Галимов әйе дип коткарып калмаса, ул проекттан төшеп каласы иде. Иң төп нәтиҗә сайлап алырга егетләр, кызлар бар. Алар беренче көнне килгәндән инделәр иде һәм проектның азагында бөтенләй икенче инде горур басып торалар. Бу инде проектның төп нәтиҗәсе. Иң мөһиме катнашу. Алар бүген монда җиңелмәсә, ул соңрак ничектер барып үз өстендә эшләп, аларга без стимул бирәбез. Ул шуда үзенә күбрәк көч ала дим микән. Сайлап алу турын узган катнашучылар 3 командага бүленеп, Алинә Шәрипҗанова, Филүс Каһиров, Алсу Әбелханова кебек остазлар карамагына тапшырылды. Мин сине шундый сагындым. Күрәсең, мин сине шундый. Күрәсең, син писаны ясадың хәзер. Тигез генә. Мин сине шундый сагындым. Финалда иң күп 21 балл Алия Бәдретдиновага бирелде. Ләкин төгәл кем яңа йолдыз исеменә лаек булганы әлегә билгесез. Аны оештыручылар шушы көннәрдә күрсәтеләчәк телетамашада игълан итә. Мөршидә Җиһан, Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.